Театр кеше күңеленә турыдан-туры юл салучы сәнгать. Һәм ул халык тормышыннан башка яши алмый. Милли театр бигрәк тә. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. 1996 елда күренекле режиссер Марсель Сәлимҗанов театр турында менә шушындый фикер әйтеп калдырган. Һәм инде бүген бирегә театр тормышында кайнап, халыкка хезмәт итүче, тормышларын чын сәнгатькә багышлаган уенчыларыбыз кунакка килделәр. Башваткыч тапшыруында Чаллы Татар дәүләт драма театр артистлары. Һәм без аларның үзләре белән хәзер якыннан танышабыз. Беренче кунагыбыз Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрының яшь, талантлы, өметле артисты Руслан Ибраһимов. Икенче катнашучыбыз Татарстанның от казанган артисты Миләүшә Имамова. Һәм инде өченче уенчыбыз Чаллы театрының тагын бер якты киләчәге Фирдүс Сафин. Мөхтәрәм уенчылар, башваткычны башлап җибәрер алдыннан аның кагыйдәсе белән танышып китсәк, уңайрак булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Соравын сезгә яңгыратырмын мин, ә җавабын мин сездән көтәчәкмен. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл алып килә дигән сүз. Шунысын да әйтеп китим, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавап табасыз икән, без тапшырачакбыз сезгә 2 балл. Һәм менә шунысын да әйтеп китик, башваткыч уенында катнашкан һәрбер уенчы бик матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенының азагында иң күп балл җыйган уенчыбыз бу уенның җиңүчесе булып таныла. Һәм уенның кагыйдәләре буенча без җиңүчегә супер уен тәкъдим итәчәкбез. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына да супер иттереп җавап яңгыратсагыз, Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген Чаллы якларына җилдереп алып кайтып китәчәксез. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Сулдан уңга 5нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Корылачак, урнаштырылачак нәрсәнең терәге булып хезмәт иткән корылма. Миләүшә ханым? Нигез. Нигез. Җавабыгыз дөрес һәм 1 балл сезнеке булыр. Алкышлар. Төп йорт. Туган нигез, гомер иткән йорт була бит инде. Шулай бит, име? Сез бүген Чаллы театрында яшәп иҗат итәсез дип әйтү бик урынлы булыр. Театрыгызга нигез кайчан салынган соң? Безнең театрыбыз 1990 елның 21 декабрендә язучы Рабит Батулланың Күбәләк булып җаның кайтыр исемле драмасы белән ачылып китә. Аны театрыбызның оештыручысы да, аңа нигез салучысы да Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Фаил абый Ибраһимов. Инде ул Чаллы театрының атасы, әтисе, нигез салучысы дисәк тә без һич тә ялгышмабыз. Һәм инде дөрес театрга инде репетициялар әзерлек август аенда ук башлана. Бер үк вакытта Шашинның Ут төртүче дигән спектакле белән менә шушы Күбәләк булып җаның кайтыр исемле спектакльгә репетициялар башлана. Һәм беренче булып менә театрыбызның беренче карлыгачлары да Инсаф Фәхретдинов, Рафил Сәгъдуллин, Гөлүсә Гайнетдинова, Әлфия Калмакова, Булат Сәләхов кебек бик безнең хәзер дәрәҗәле актерларыбыз. Һәм инде тагын менә шунысын әйтергә кирәк, хәзер безнең театрыбызга 32 яшь, театрыбызның 30 еллыгына без яңа бинага, үзебезгә атап махсус салынган бинага күчтек. 2020 ел иде, һәм шул ук елны безнең театрыбызга Аяз Гыйләҗев исеме дә бирелде. Ә хәзер безнең хәзерге вакытта сәнгать җитәкчебез Олег Мадияр улы Кинҗагулов. Һәм дәвам итәбез башваткычтан беренче рәттәге сорауга күчик. Өстән аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз булыр. Авторның фикерләре актер ярдәмендә тамашачыга җиткерелүче сәнгатьнең бер юнәлеше атала нәрсә дип Миләүшә ханым? Театр. Театр дип атала. Җавабы дөрес булды. Бу балны да без сезгә тапшырабыз. Нәрсә өчен театр сезнең тормышта бар? Ник театрны сайларга булдыгыз?
Ничек килеп эләктегез? Театр белән тормышым бәйле булыр дип уйламаган идем. Ул инде Нигә алай? А? Ничек алай килеп чыкты ул? Без бит инде барыбыз да авыл малайлары бит инде. Шулай без барыбыз инде клубларга чыгадыр бит инде. Төрле Шаллыдан да, Минзәләдән дә теге театрлар киләдер, спектакльләр. Без бәләкәй генә малайлар инде. Без анда бит җенесе зурлар утыралар инде. Без инде кысылып гына булса да, бу җитмәсә дә инде спектакльләрне карарга тырыштык. Ничек уйныйлар? Кайнар турваларга басып, шул артистларның ничек уйнаганнарын менә шулай карап үстек. Һәм инде әлбәттә инде укый торгач инде мәктәпләрдә инде әлбәттә инде спектакльләр куя башладык инде, төрле чараларда катнаша башладык. Һәм минем театрга инде мәхәббәт арта башлады. Уянып китте. Уянып китте. Һәм инде минем укытучым Илгиз абый Казанда булганда театр училищесына курс җыялар диде. Мин инде 9нчы классны бетердем дә киттем Казанга. Так. Һәм инде укырга кирдем. Бөтен турларында үттем. Минем инде укытучыларым Әмир Камалиев, Ринат Аюпов, Ришат Хазиахметов, Инсаф Абдулла. Менә инде алар минем укытучыларым. Ярар, яхшы. Театр дөньясы белән мин гомумән таныш та түгел идем, бик кызыксынмый да идем. Гадәттә шуннан башлана. Шуннан башлана. 9нчы классны бетергәч, мин гомумән төзүче булырга хыялланган идем. Аннан соң мин 11нчы класска калдым. 11нчы классның яртысын укырга кыш көне инде ул, февраль айларыдыр. Ничектер мин янып киттем дә, менә концертлар карый башладым. Шул спектакльләр карый башладым. Шуннан соң инде мин Казан мәдәният институтына керергә дип уйладым һәм башта ул мин гомумән башта Венера апаның курсына кермәкче идем. Шуннан соң мин Венера апага килдем дә, ул әйтә, әни белән килдек авылдан, ярар ди, алам ди, бар ди, егыңны гына бир ди миңа. Әйе. Мин әйтәм, ярар. Кайттым мин хәзер авылга. Мин еге бирергә соңга калаганмын инде. Анда заявкага соңга калаганмын. Әйе, бирергә соңга калган. Шуннан соң соңга калдым да мин килеп чыкмады минем ул елны керергә дип инде мәдәният институтына. Шуннан соң миңа кемдер совет бирде дигәсәң дә була инде. Барып кара әле син, малай, театр училищесына ди. Шунда килеп эләктем. Беренче ишекне ачып кына җибәрдем, анда кешеләр анда зоопарк менә, анда зоопарк. Кемдер мәче булып йөри, кемдер сыер булып акыра. Гомумән аңламадым кая эләккәнемне. Мин бит инде мәктәп барабыз да хәзер Җырлап күрсәтәм дә. Җырлыйбыз, спектакльләр, театр уйныйбыз дигәндәй. Килеп утырдык беренче көнне параларга инде. Әйдәгез күрсәтегез, кәҗәдер, нидер аңламыйсың бит инде. Авылдан килгән мала ничек кәҗә булып йөреп була инде дип. Аңламыйсың. Шуннан соң кирип киттем, өйрәндем дигәндәй. Хәзер укып бетердем анда. Хәзер инде бу Шаллыда театрда эшлим. Бик ошый, бик рәхәт. Менә шушы кәҗә күрсәтүләрдән башланган уку процессы барып җитте Шаллы театрына һәм бүгенге көндә Шаллыда бер дигән яшь актер булып хезмәт итә безнең Фирдүс дус. Алкышлап җибәрик үзенә. Яхшы егетләр. Монда бит Татарстанның атказанган артисты Миләүшә ханым бар. Миләүшә ханым, сезнең инде бу тарих шактый еракка барып таша торгандыр. Менә хәзер мин сезгә сөйләп карыйм инде. Ул ышраклы булды микән, ышраклы булмады микән, үзегез әйтерсез шуннан соң. Мин 6нчы класска кадәр укытучы булам, балалар укытам дип хыялланып үскән кыз бала. Шуннан соң бер вакыт телевизордан Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрының Кашаф Әмиров буенча куелган спектаклен карадым. Зөлфия дигән спектакль иде ул. Анда төп рольләрдә Николай Юкачев белән Раушания Юкачев уйнадылар. Менә шуны карадым да, мине язмыш ничектер 180 градуска борды да куйды. Менә нишләптер минем дә артистка буласым килә башлады. Шуннан соң яшереп кенә әле өйдәгеләргә дә беркемгә дә әйтү юк, бу әле йөрәк түрендә йөри бит әле бу сер. Яшереп кенә хыяллана башладым артистка булырга. Шуннан мәктәпне бетергәч, әни инде мине медицина институтына барырга димли. Кызым, гаиләдә бер врач кирәк инде безгә, ширләребезгә. Бер җүнне һөнәриясе кирәк. Әйе, җүнне һөнәриясе кирәк диде. Мин ярар әни дим. Онны бетерүгә мин әйттем дә салдым. Мин Казан театр училищесына барам дидем. Шуннан соң әниләр инде әти белән әни бик хупламасалар да, алар кистереп каршы килмәделәр. Менә аның өчен аларга мең рәхмәтле. Һәм мин шушы театр өлкәсен, артист хезмәтен сайлавым белән бердә үкенмим.
Остазларым да минем бик яхшы остазлар булдылар. Безнең курсыбыз җитәкчесе Шамил абый Бариев иде, ул мәрхүм инде. Ул безгә чын аталарча менә театр артист булу серләренә генә түгел, тормышта да яшәргә өйрәтте. Шуның өчен мин аңа бик рәхмәтлемен. Һәм шулай курсыбызның укытучысы Ринат абый Әюпов иде. Мин Рәүф абый Нуриев, Асия апа Хайруллина, алар минем сәхнә тел укытучыларым кебек шундый дәрәҗәле остазларда. Мәсгуд абый Имашев, ул минем вокал буенча педагогым иде. Шундый бик мәртәбәле кешеләрдә укуым белән үземне бик бәхетле саныйм. Күренекле шәхесләрдә белем алган шәкертләр инде бүген үзләре дә чын артистлар. Һәм Чаллы Татар дәүләт драма театрында хезмәт куялар, аларның матур спектакльләрен безгә дә барып күрергә насыйп булсын. Бик рәхмәт кунакка килүегез өчен. Барабыз алга чираттагы сорау, өстән аска беренче сан 5 хәрефтән торган сүз. Нинди дә булса эштә, хәрәкәттә, процесста билгеле бер эзлеклелек, ягъни тәртип. Берсе артыннан икенчесе торган кешеләр төркемен бер сүз белән генә әйтәләр. Мин бик катлауларак әйттем, ахырсы инде Фирдүс. Шират. Шират. Менә җавабы дөрес яңгырады. Бер басылды Фирдүс. Шактый гына спектакльләр куела инде ул, репертуар бай шулай бит. Менә бүген ширатлар торып, билетлар сатыла торган спектакль, анышлак белән уза торган спектакльләрегез бармы? Нинди спектакльләр шуларны атап үтегез әле? Безнең инде театрда анышлак белән үтә барлык спектакльләрдә дип әйтәсе килә. Халык йөри. Фәтхи Бурнашның яшьләр спектакленә халык бик яратып йөри. Чөнки ул кылак радиосы дип әйтәләр бит әле, шуның буенча китә инде. Реклама ничектер халык арасында. Һәм менә ул спектакль безгә күп вакыт безнең билетлар булмый да. Һәм шулай ук Булат Сәләховның яратылмый калган ярлар исемле драмасын әйтеп үтәсе килә. Аны да халык гомумән безнең яшь яңа бина булгач, яңа бинага халык бик күп һәм теләп йөри. Һәм араларында яшьләр бик күп. Яхшы, бик күркәм. Менә монысы әйбәт күрсәткеч дип әйтергә кирәк. Менә бу үзегез атап үткән спектакльләрнең берәрсендә уйныйсызмы соң үзегез? Уйныйбыз. Менә берәрсеннән берәр үзек бәлки карап, тыңлап үтсәк шат булыр иде әлбәттә. Яки берәр башка һөнәрне күрсәтергә мөмкинлек бар, чөнки башваткыч тапшыруында җырлап та күрсәтергә мөмкин, шигырь дә сөйләргә мөмкин. Гомумән берәр иҗади номер шушында тыңлап үтсәк, тамашачылар тарафыннан бик яхшы кабул ителер иде. Кайсыгызга сүз бирик, җегетләр, кызлар? Мин бүләккә килдем. Шигырь. Бу гади генә шигырь түгел, бу шигырь мине кеше иткән шигырь дисәң дә була, иҗат дөньясына кертте дисәң дә була. 4-нче класста өйрәнгән идем мин бу шигырьне. Әни белән утырып шигырь конкурсына өйрәндек. Шуннан соң мин бу шигырь белән конкурсларда беренче, икенче урыннар ала идем инде шунда. Мин шушы шигырьне сөйләп театрга, училищега кердем. Мин моны кастингларда да сөйлидем. Шактый ярдәмгә килгән шигырь булып чыга. Бик әйбәт шигырь ул. Габдулла Тукайның "Китмибез" дигән шигыре. Рәхимет. Кара йөзләр безне булмас эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда юк ирек. Солтан җиренә киттеләр. Китмибез без. Безгә анда-мондагыдан эш кыен. Мондагы 10 урынына ул җирдә 15 шпион. Мондагы төслүк турында һәм казаклар гаскәре, камчылар шул иске камчы. Башкалык тикфәсләре. Анда бит бардыр хәзинәне талаучылар. Шөкер, аш мужиктан соң кисәкне тарткалаучы бар. Шөкер, без юләрме үзебезне утка илтеп ник tirик? Бу кызу җирдән чыгып тагын сәкәргә ник tirик? Без күчәрбез. Иң элек күчсен безем әмсарыбыз. Һәм дә кайтсын монда үткәргән безем аксарыбыз. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Тәңребез бу җиргә безнең тәңребез гыйза вәҗәл. Иң бүйük максат безем. Хөр мәмләкәт, хөр Русия. Тиз генә кузгалмыйбыз без. Игрухы Русия. Ап ачык бу бер җаваптыр. Сүздә түгел, басмада. Если лучше вам туда, сами пожалуйте, господа. Бу шигырьне тыңлаганнан соң сезнең әниегез я укытучы, я үзе дә берәр артистка дигән бер фикер башка килә. Әни минем укытучы түгел. Ул үзе күңеле белән артист ул. Әйе, шулайрак кичкенә чакта өйрәтте. Хәзергә хәтлек бара. Шигырьдән башка тагын бер бүләгем бар.
Әнием пішірген торт, біз менә Шаллыдан келе, минем туған яғым Хайырби ауылына кіріп шықтық та, түні бойы торт пішірген әнием, һәм шол тортны сезгә тапшырасым келе. Bu күчтәнәчне без инде әлбәттә кабул итеп алабыз. Бик рәхмәт. Фирдус инде бүләкләрне, күчтәнәчләрне тапшыра башлагач, без дә кушылабыз. Без әлбәттә аның кадәр ерак юлдан буш кул белән килмәдек һәм менә сезгә үзебезнең театрыбызның 25 еллыгына багышлап чыгарылган китап бүләк итәсебез килә һәм аның янында блокнот та бар, календарь да бар һәм значок. Бу безнең инде Чаллы театрының символикалары һәм шуңа өстәп бу китапны да сезгә бик рәхәтләнеп бүләк итәбез. Бу күчтәнәчне без әлбәттә чын күңелдән кабул итеп алабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Чаллы театрына. Үзебезнең Чаллы шәһәренең тәмле, затлы шәкшәген сезгә алып килдек. Чаллылар пешергән шәкшәкне авыз итәргә бик яратам, чөнки мин үзем дә Чаллы кияве. Чаллылардан килгән бүләкне кабул итәргә аеруча яратам башваткыч тапшыруына. Шул исәптән алкышлар белән бик рәхмәтләрне җиткерәбез сезгә. Үзебез дә күчтәнәчсез калмыйбыз. Күчтәнәч өчен бездән күчтәнәч берәр бал. Һәммәгезгә дә. Һәм инде баллар бүләк итү дәвам итә. Фирдус дустыбыз безгә бик матур бер шигырь яңгыраткан иде Габдулла Тукай иҗатыннан. Фирдус, моның өчен бал бирми калдырсаң, бу бер дә күңелгә яраклы эш булмас. Шуңа күрә бер балны аерым шигырь өчен тапшырыйм әле безгә. Барабыз алга таба чираттагы сорау сулдан уңга 7нче сан, 7 хәрефтән торган сүз. Күп кешеләрнең уртак шатлык вакыты һәм шул шатлыкны рәсми билгеләү чарасы бер сүз белән атала нәрсә дип? Фирдус? Тантана. Тантана. Җавабы дөрес, бу балны тапшырабыз сезгә. Тантана премиясе ияләре бармы? Бар инде. Кемнәр ул? Әлбәттә. Кемнәр ул? Әлбәттә. Санап үтик. Менә иң беренче безнең өчен мәртәбә Тантана премиясының иң беренче бәйгесендә иң яхшы ир-ат ролен безнең театрыбызның да иҗат итүче Татарстанның атказанган артисты Рафил Сәгъдуллин лайык булды аңа. Ул алды. Бер алкышлар белән котларга кирәк. Әле булай гына да түгел, Рафил Сәгъдуллин ул бер генә тапкыр түгел, 2 мәртәбә Тантана премиясе лауреаты, чөнки ул моннан тыш иң яхшы актерлар ансамблен номинациясында да Тантана премиясына лайык булды. Менә бит. Әйе, шулай ук иң яхшы ир-ат роле номинацияларында төрле елларда безнең театрыбызның артисты Рәзил Фәхретдинов лайык булган иде. Һәм безнең намус һәм тугрылык номинациясында Тантанага лайык булучы актерларыбыз бар. Булар Рәсәйнең атказанган артисты Инсаф ага Фәхретдинов, Татарстанның халык артисты Булат абый Сәләхов һәм Татарстанның халык артисты Гөлүсә Гайнетдинова. Булардан тыш әле безнең дебют номинациясында да Тантанага ия булучы яшь артисткабыз Гөлинә Минхаҗева бар. Ой, барысында котларга кирәк. Бигрәк күп калгансыз. Тантаначылар күп бездә. Афарин, афарин. Менә шушындый бәйгеләрдә тагында катнашырга насыйп булып, бәйгеләрдә, төрле бәйгеләрдә һәм шушындый зур җиңүләргә, зур исемнәргә лаек булырга насыйп булсын. Ат казанган халык артист исемнәре бик күп булсын үзегездә. Барабыз алга чираттагы сорау. Сулдан уңга 6нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Кыскартылган фамилиясе кирәк, әдәби псевдонимы булып чыга инде. Язучы, драматург, режиссер, талантлы режиссер, яшь режиссер. Бүген инде ул Әкият Курчак театрының Руслан Илгиз Зәйнеп. Илгиз Зәйнев турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес. Илгиз Зәйнев. Барабыз алга таба, өстән аска 3нче сан, 5 хәреф. Театр тамашасы күрсәтелә торган махсус мәйданчык. Миләүшә ханым? Сәхнә. Сәхнә. Җавабыгыз дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Сезнең бит инде әйткәндегезчә яңа бина, яңа сәхнә. Менә ничегрәк ияләшеп буламы? Ул сәхнә белән бу сәхнәне инде чагыштыра торганда түгел. Чөнки безнең моңа кадәр иҗат иткән сәхнәбез ул
яраклаштырылган сәхнә иде. Шын театр сәхнәсе түгел, ничек инде көйләнелгән, яраклаштырылган сәхнә иде. Һәм анда безнең техник мөмкинлекләр дә бик кысылган иде. Бу театрыбыз инде безгә дип махсус атап салынган Театр өчен дип. Театр өчен дип, мондагы техник мөмкинлекләр эшләгенә инде, искиткеч. Элеккеге сәхнәне дә бердә хурлыйсым килми. Без анда бик матур кызыклы образлар иҗат иттек. Ул миңа бик якын, бик кадерле, чөнки театрга яңа аяк басып эшли башлагач, ул минем беренче кабул итеп алган сәхнәм. Ул миңа шуның белән дә бик кадерле. Аның атмосферасы, аның исе башкада, шулай бит Әлбәттә. Һәм андагы тамашачы белән якынлык синең сулышыңны тоеп эшләү иде. Анда тамашачы белән бик нык якынлык сизелә иде. Бу сәхнәдә бераз гына безнең арада ниндидер бер бушлык бар. Тамашачы бездән ераграк. Тамашачыны тоеп, аның сулышын тоеп эшләү, ул әйтеп бетергесез ләззәт бирә. Әле аның гримеркаларына ни тора, шулаймы Миләүшә? Ул душевой дисең мандаймы? Үзеңнең бүлмәң, үзеңнең квартираң кебек. Димәк, театрда эшләргә Һәм безнең башка театрлардан аермалы буларак монда яшьләр мәйданчыгы бар. Безнең коворкинг дигән зона бар. Анда менә Чаллының яшьләрен, безнең хәзер алдынгы татар яшьләрен җыеп, күп кенә чаралар уздырыла. Һәм шулай ук өстә безнең күргәзмә залы бар. Анда картиналар күргәзмәләре оештырыла. Һәм инде карап йөрергә буфет эшли. Бу инде безнең өчен хыялланган мөмкинлекләр генә. Шәхсән мин үзем дә театр факультетын, театр кафедрасын тамамлаган кеше буларак, театр минем үземә бик якын. Чаллының яңа бинасына, Чаллы театрының яңа бинасына бер килеп китми булдыра алмам. Бер яхшы спектаклегезне карап китәрмен Алла бирсә, шуңа күрә көтегез. Чаллы театрына бер килеп чыгам әле. Барабыз алга таба үстән аска 4нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Ират исеме Татарстанның халык артисты. Миләүшә ханым, бу Инсаф. Бу таныш исем сезгә. Җавабы дөрес. Нәкъ тә шулай. Җавабы дөрес. Бу багы тапшырабыз сезгә. Барабыз алга сулдан онга 8нче сан 7 хәреф. Мин әйтеп узган авыр сорауга килеп җиттек, җәмәгать. Авыр сорауның җавабын тапкан уенчы 2 балл иясе булачак дип әйткән идем, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Театраль амплуа. Француз сүзе бу. Күренекле ханым дигәнне аңлата. Дәрәҗәле, затлы ханымнар ролен башкаручы олырак яшьтәге ханым. Театраль амплуа. Большая опера диләр, большая операны тагын француз сүзе белән нинди опера дип йөртәләр аны? Гранд. Сүзе аталды. Бу очракта театраль амплуа булганда Грандам. Төймәгә басабыз да җавап яңгыратабыз, Фирдүс. Грандам. Грандам дип атыйлар. Миләүшә ханым, без эздән генә калдык сезнең белән 2 балл иясе булырга. Менә яшьләр җитез булып чыкты, эләктереп алдылар. Фирдүс төймәгә басты. Грандам. Җавабы дөрес. Фирдүс 2 балл сезнеке, алкышлар белән тапшырабыз. Авыр сорау инде артта калды. Алга таба чираттагы җиңелрәк сорауга күчәрбез. Үстән аска 9нчы сан 3 хәреф. Булутсыз, явам төшемсез дигәнне бер сүз белән генә Миләүшә ханым атыйбыз без. Аяз дип атыйбыз. Җавабыгыз дөрес. 1 балл сезнеке. Аяз Гыйләҗев исемен тапшырдылар дип әйттегез, шулай бит? Аяз абыйның әсәрләре куйыламы? Әйе. Нинди әсәрләре? Куйыла. Аяз абыйның Нәкия апа, тормыш иптәше Нәкия ханымга багышлап язылган хатларына нигезләнгән "Сөекле дустым" исемле әсәре чыкты. Бик кызыклы әйбер. Тамашачылар өчен һәм инде тагын Аяз абыйның "Өч аршын җир" исемле иң күренекле инде трагедия дип әйтергә дә мөмкин инде, аны драма дип бара инде ул. Бездә "Өч аршын җир" әсәре куелды. Иң күренекле әсәрләрнең берсе Аяз абыйның. Иң көчле драматизм ягыннан иң күренекле әсәре. Яхшы, бик күркәм Аяз абыйның әсәрләрен тагын да сезнең сәхнәләрдән. Һәм кенә әйтәбез. Әле тагын Аяз абыйның әсәрләрен сәхнәләштерү турында сүз бара бүгенге көндә.
Менә бит, алайса Ояз абыйның әсәрләрен безнең тамашачылар Шала театрында күзәтә алачаклар. Алла Игътибар бирса. белән карап барыгыз. Яхшы барыбыз алга таба. Сулдан уңга 10-нчы сан, 6 хәрефтән торган сүз. Карап торырга кызык булган вакыйга яки күренешне атыйбыз без. Нәрсә дип? Фирдәүс, Вакыйга түгелме? вакыйга инде бу үзе. Менә шушы вакыйганы бер сүз белән тагын да атыйбыз. Кама! Һәм җавабы Руслан. Тамаша! Тамаша дип атала. Җавабы дөрес. Руслан, без бу балны сезгә тапшырабыз. Сөйләшә, аралаша без сезнең белән баш ваткычыбызның яртысын шишеп тә бетергәнбез. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап алыйк. Әлегә кайсы уенчының күпме бал җыйганын игълан итеп куйык. 3 бал иясе Руслан Ибраһимов. Һәм әлегә 8 дәрәҗәдә 6 бал ияләре Миләүшә Имамова һәм Фирдәүс Сафи. Чираттагы сорау сулдан уңга 11-нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Артистлар коллективы бер сүз белән генә атап йөртелә. Миләүшә ханым. Труппа. Труппа дип йөртелә. Җавап дөрес, бал сезнеке. Труппагызга тукталыйк. Безнең бүгенге көндә труппабызда 30 артист иҗат итә. Араларында Рәсәйнең атказанган артисты, Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстанның халык артисты Дамир Сиражиев исемендәге премия лауреаты Инсаф абый Фәхретдинов. Һәм тагын безнең труппабызда Татарстанның халык артистлары Булат абый Сәләхов, Гөлүсә апа Гайнетдинова, Рафик Каюмовлар бар. Моннан тыш Татарстанның атказанган артистлары 12. Аларның барысында санап тормыйм инде. Алар бик күп. Һәм шулай ук труппабызда Дамир Сиражиев исемендәге премия лауреатлары, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты Шулпан Садыкова Казанлы Аскәрова инде ул хәзер. Һәм менә шулай һәм яшь артистларыбыз бар. Димәк, труппа тулыланып тора. Тулыланып тора. Яшьләр килә. Яшьләр килә. Өлкәннәрне менә әби бабайларны уйнарга артистлар җитәрлек. Җитәрлек, алар китми бит бер каяда. Яра бик күркәм. Һәм инде әйтеп үткәнебезчә, безнең бүгенге көндә сәнгать җитәкчебез Алик Мадияр улы Кинҗагулов үзе яшь булуына да карамастан бик булдыклы, бик тырыш, бик максатчан егет. Һәм инде менә быелгы сезонда без 7 премьера чыгардык. Узган сезон була инде ул, узган сезонда. Һәм безнең әле тагын театрыбызга нигез салган кадерле Фаил Мирза Мөхәммәд улы Ибраһимов та безнең сафларда ул да әле иҗат итә. Һәм инде бүгенге көндә безнең башкарма директорыбыз Хафизов Рәсим Рәхимҗан улы. Ул да шулай ук бик тырыш, театр өчен жан атып йөрүче, чын үз эшенең остасын белүче җегетебез дип әйтәм. Труппагыз тулланып торсын, артистлар күп булсын, спектакльләр чыгып торсын, тамашачылар йөреп торсын. Амин. Алга барабыз. Өстән аска 13-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Күчмә халыкны бер сүз белән генә кызык итеп атап йөртәләр. Бар татар халкы бар. Аха, Фирдәүс? Шеген. Шеген дип атыйлар аны. Җавабы дөрес. Төрле рольләр башкарасыз, шулай бит инде комедияларда уйнарга туры килә, драмаларда, рольләрнең дә төрлесе, комик рольләр, бик сагышлы рольләр. Менә үзегез кайсы рольләрне бик яратып башкарасыз, күңелегезгә хуш килгән рольләрне дә бер әйтеп китсәгез була. Үзем теге яшьтән үк шук булганга күрә микән инде теге күбрәк комедия рольләр күңелгә якын. Комик рольләр. Иң яратып, истә калган ролең һәм син аны нык яратып уйный торган ролең дип сорыйлар. Мин әйтеп бирәм инде безнең Фаил Мирзаев чыгарган Абага алмасы ачы була да, мен анда шундый бер үзенчәлекле Комарик дигән бер рольне уйныйм. Аха. Абага алмасы ачы була да. Шуңа күрә бу спектакльгә лексәгез, килегез, Димәк, карагыз. тамашачылар сезнең бик шундый галәмәт итеп уйный торган образны күрәселәре килсә, менә шушы спектакльне карарга тиешләр. Һәм инде менә яңарак кына чыккан шундый бөтенебездә артистларыбыз катнаша, масса катнаша. Алик Мадияр чыгарды. Яшь йөрәкләр дигән спектакль, музыкаль комедия. Менә шунда инде төп рольләрнең берсе бик
яратып, рәхәтләнә башкарам. Һәм менә рольләрне ятлау, сүзләрен ятлау, ничек җиңел биреләме ул? Менә ничек ул? Төрле артистның төрлечәдер инде ул. Мәсәлән, минеке ул менә шулай гына утырып, менә сиңа бирделәр текстны, син аны ятла диләр. Ул алай гына керми, мәсәлән миңа. Ә миңа ул ничектер сәхнәдә репетиция барганда, шул сүзләрне сөйли, атлый, менә шул Төрле күнегүләр эшли, күнегүләр эшли, менә шунда гына истә кала. Вакыт җырлый ятлана торгандыр кайбер сүзләр. Менә шундый җырлы образлар бармы синең? Ансы да бар инде. Җырлы образлар. Бар. Бәлки берәр җыр башкарып китәрсең. Мен инде үзебезнең татар халкының бик яратып җырлый торган җырларыннан тизмә, попури җырлап алмакчы булам. О, шәп булыр, тамашачылар бик яратып. Тамашачыга да инде бик хуш килер дип ышанам. Рәхим ит мәйданыбызга. Avvalı kişi tasmalardan ey ağıla yatmınlar. Nindi ki bu ellerinde dilsiz kalgan garmınlar. Ey Allah'ım faydasın mı faydasın ey duran. Allah ile hem garmınla yaşlığımını sağınam. Ey Allah'ım faydasın mı faydasın ey duran. Allah ile hem garmınla yaşlığımını sağınam. Gül üstünde yalnız akış ayrılgan kanatları. Kanatlarını ayıral, ayrılık azapları. Ayrılmağız, bulsa da sebepleri. Kanatlarını ayıral, ayrılık sebepleri. Ayrılmağız, bulsa da sebepleri. Kanatlarını ayıral, ayrılık sebepleri. Sandıvaşlar iyeleşken su içirgem iyileşten. Sağınılarım bitterel sine görüp silersen. Dalla ikke bilegim. Nige dalla, nige yanna iken minim yüreğim. Dalla ikke bilegim. Nige dalla, nige yanna iken minim yüreğim. Düşlerim uymıykılı, mingine külümüm. Uyanında yemin tapmim mi buldu belemin. Siz matur kızların ilk şayartasız. Yüreğimden yanıların ağlamışsız. Siz matur kızların ilk şayartasız. Yüreğimden yanıların ağlamışsız. Ruslan Ибрахимов башкаруында татар халкының күңеленә кирип калган иң матур җырлардан попури яңгырады. Һәм әлбәттә без дә үз чиратыбызда Русланга бер бал тапшырабыз. Шушы җыр дулкыннарында алга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау сулданунга 17нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Елның соңгы айы. Ул да булса Миләүшә ханым, декабрь төймәгә беренче бастыгыз сез. Җавабы сездән кабул ителде һәм бер балны тапшырдык сезгә. Әлеге ай сезнең белән ничек бәйле булып чыга инде? Тагын да бер кат искә төшереп китик әле. Бу безнең театрыбызның туган көне. Гомумән безнең театрыбызның гына түгел, бу татар театрының да туган көне. Безнең театрыбызга 21 декабрьдә нигез салынган булса, ә менә татар театрына 22 декабрьдә 1906 елның 22 декабрендә нигез салынган. Татар театрына. Татар театрына гомумән. Әйе. Барысы да истә. Котлыйбыз сезне 21 декабрьдә Шаллы театрының туган көне белән. Алла бирсә вакыт җиткәч. Ә шулай да алга барабыз. Өстән аска 14нче сан 5 хәреф. Әдәби тәхәллүсен белергә кирәк.
исеменнән килеп чыга инде бу тәхәллүс. Бу Щепкинче бу. Кем турында сүз барганын хәзер аңларсыз. Менә 21 декабрь турында әле генә сөйләштек без. Шушы даты белән бәйле. Менә шушы шәхеснең әсәре буенча Фаил Ибрахимов куйган күбәләк булып җанын кайтыр дигән Фирдус төймәгә бастыгыз сез. Рабит Батулла. Рабит Батулла турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес. Бал сезнеке. Барабыз алга, солдан уңга 19-нчы сан 5 хәреф. Ир ат исеме башыңа төшсә кем? Руслан төймәгә басты беренче. Кем бу? Бу бик популяр шәхес бу, мин сезгә әйтим. Беләм, хәзер әйтәм. Бу шәхеснең исеме хәтта Татарстан яңагасы телерадио компаниясында да яңгырый. Башваткыч тапшыруы да бу шәхес белән бәйле. Руслан 1, Руслан 2, Руслан 3 җавабыгыз юк. Миләүшә ханым, төймәгә бастыгыз бугайсыз, тагын да басып. Җәвид турында сүз бара. Җавабыгыз дөрес бит, Миләүшә ханым. Балны тапшырабыз сезгә. Башыңа төшсә комедиясының герое Җәвид турында сүз барадыр. Шуңа күрә мин сезгә җайлап кына ярдәм итеп. Бу спектакльдә уйнамыйсызмы әллә? Җавабын бик авыр сынып кына җавап яңгыратыгыз. Без юк. Менә шуңа инде алайса. Димәк, бу әсәр белән дә сез үзегез танышып китегез. Мондагы образлар турында менә сораулар бездә килеп чыга. Яхшы, барабыз алга таба. Чираттагы сорау өстән аска. 12-нче сан 3 хәреф. Синонимы кирәк булачак. Пәрдә, бүлек, ягъни Миләүшә ханым, акт. Җавап дөрес, бал сезнеке. Барабыз алга, солдан уңга 18-нче сан 7 хәреф. Ярминкәләр шәһәре, ул да булса, Фирдус. Чебоксар. О, җавап түгел, әлегә җавап дөрес түгел. Димәк, Миләүшә ханым. Мәкәрҗә. Ничек? Мәкәрҗә. Мәкәрҗә. Юк шул. Менә Сабир Өметбаев дисәм белмәс. Минзәлә. Миләүшә ханым, җавап дөрес булды. Минзәлә, әлбәттә. Минзәлә. Гастрольләргә чыккалыйсызмы? Менә башка труппалар белән, башка театрлар белән элемтә ничегрәк? Сез аларга барасыз, алар сезгә килә. Йөрисезме гастрольләргә? Бик тыгыз элемтәдә торабыз. Минзәлә театры белән бигрәк тә бик тыгыз элемтәдә торабыз. Без әле менә җәй көне генә артистлар сабан туе уздырдылар алар Минзәләдә. Анда барып кайттык. Алар менә безнең театрда үтте бит инде быел Тантана премиясе. Алар анда килгәннәр иде. Гомумән анда теге алмаш спектакльләр булып тора безнең. Аралашып торабыз актерлар белән дә. Аңлашыла. Гастрольләргә гомумән кайларга баргалыйсыз, кайларга барганыгыз бар? Менә Ингерак дип атаган шәһәр. Гомумән без Мәскәү шәһәренә дә барган бар. Фестиваль кысаларында инде чит илләргә дә чыкканыбыз бар. Һәм гомумән Ижауга да барабыз. Йөреп торабыз, Аллага шөкер. Яра менә гастрольләр дигәннән, ул да булса инде театр үзе бер гаилә шикеллеме? Гаиләң белән җыйнасың да чыгып китәсең. Менә төп гаилә ничегрәк? Фирдус ярый җайлыдыр. Фирдус әле өйләнмәгән, шулай бит? Өйләнгәнме ни? Ие. Тормыш иптәшем шулай ук Шаулы театрында актриса булып эшли. Менә син алайса тагын да җайлы бит инде. Икегез дә бер театрда, икегез дә бер җирлеккә гастрольгә чыгасыз да китәсез. Менә башкаларның ничек соң? Гаилә ничегрәк карый сезнең артист булуыгызга, гастрольләргә чыгып китүегезгә? Менә иптәшем белән инде без көмеш туйларыбызны уздырдык. Әгәр дә ул рөхсәт итмәсә, мин инде театрда артист булып эшли алмас идем. Ул мине бик аңлый. Ул үзенең киңәшләрен бирә, премьераларга килә, спектакльләрне карап бара, тәнкыйть сүзләрен әйтә. Һәм шулай ук безнең 3 балабыз бар. Инде улысы бүгенге көндә үзе башлы күзле булды. Һәм инде менә 2 улыбыз, 1 кызыбыз. Шулай безнең гаиләбез минем эшемне бик хуплыйлар. Руслан, Безнең гаиләдә инде без 2 ул үстерәбез. Ренат белән Ранел. Безнең быел 10 ел була. Бергә торганга шуңа күрә. Котлыйм. Менә шушы урында Рафил сезнең бит үзегезнең дә җырчылар гаиләсе инде, форсаттан файдаланып, менә кунак ашы, кара каршы дигән кебек сез безне кунакка чакырдыгыз бит инде. Шундый
башваткычта бик сорауларыгыз белән хәзер безнең башыбызны ватасыз. Ие. Менә башваткычның алып баручысының да минем башын ватасым килә. Әйтеп карагыз. Гадәттә инде безнең якларда өйләнгәндә ир-ат үзенең кәләше турында бөтен нечкәлекләренә карап, бөтен информацияны белә. Менә Кой берлән белмәвен хәерлерәк, конечно. Юк, моны белеп торсаң да зыян итми. Менә Илмира бала чакта нинди балалар бакчасына йөрде икән. Моның исеме кирәк миңа. Бу һәр нәрсәнең башлангычы. Һәр нәрсәнең Шишмәкәй инде алайса. Рафил, афәрин. Минем 3 балам да шул Шишмәкәй балалар бакчасына йөрделәр. Менә бит. Әйе. Ниндидер бер төрле элемтә килеп чыга безнең арада. Хәләт җибетемә сездән сәламнарны җибәреп калырмын, Алла бирсә. Һәм әбиегезгә дә җибәрегез. Мин аны кичә махсус әбиегезне табып, шуннан дөрестләп сорадым. Галәмәт булган бу. Сез бик әзерләнеп килгәнегез. Яхшы, димәк, мин сынатмадым кияү буларак. Тапшыруыбыз алга таба дәвам итеп, чираттагы сорауга күчәрбез. Истанаска 15-нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Ир-ат исеме булыр, менә белергә кирәк. Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты. Төймәгә басабыз һәм Әсхәр Шакиров турында сүз бара. Руслан, җавап бирегез. Барабыз алга таба чираттагы сорау, үстән аска 16-нчы сан, 5 хәрефтән торган сүз. Кияү абый спектаклендәге героиня Руслан басканчы Миләүшә ханым төймәгә беренчерәк басып өлгерде. Миләүшә ханым җавабы Мин бит сездә. ул Флора. Флора, ул сезнең образ бит. Ул да белмәгән инде. Ул гашык булып йөрүче егет. Нәкъ шулай бу балны без тапшырабыз сезгә. Миләүшә ханым, нәкъ шушы мизгелдә менә сезнең образ, сезнең роль килеп чыккач, сезгә тагын да бер кат игътибар юнәлтеп, сездән дә бер иҗади номер ишетәсе килә инде безнең. Кешегә гел нидер җитми. Гомер буе шулай. Бар нәрсә дә җиткән кеше сирәк була бугай. Бала чакта җитми акыл. Я булмаса көчең. Ярты юлда туктап кала. Бик күп кенә эшең. Үсеп киткәч алып китсә, юллар ерак-ерак. Җитми башлый ялан аяк йөгереп үскән сукмак. Җитми бодай басулары. Җитми тургай җыры. Җитми дуслар елмаюы. Җитми җанга җылы. Кеше кымсыз түгел, ләкин җитми бик күп нәрсә. Батырлыклар җитми безгә, ир булсаң да гәрчә. Сабырлыклар җитми безгә, иң кирәк чакта. Ашыгып иң олы хисне тапшырабыз ятка. Кайвакыт җитми тугрылык, я усаллык җитми. Җанны майдай эретерлек, я йомшаклык җитми. Җитми бәхет, җитми дөнья, бик күп нәрсә җитми. Шуларны җиткерергә гомер җитеп бетми. Нәкъ өстенә Бу Фәнис абый Яруллинның 1976 елда язган «Җитми» дигән шигыре, ләкин шуңа да карамастан ул бүгенге көндә дә бик актуаль, ул көн кадагына туры килә торган шигырь. Һәм ул минемчә һәр чак актуаль булачакта. Рәхмәт сезгә матур шигырегез өчен. Һәм әлбәттә инде без дә үз чиратыбызда сезгә бер бал тапшырабыз, Миләүшә ханым. Сулдан уңга 20-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Халык сүзе. Күрше хакы. Миләүшә ханым. Тәңре хакы. Тәңре хакы. Җавабы сездән, бу балны да без сезгә тапшырабыз. Афәрин. Biz башваткычыбызда кемнең күпме бал җыйганын игълан итәчәкбез. 5 бал иясе Руслан Ибраһимов. Бүген безнең 8 балга ия булды Фирдус Сафин. Һәм уеныбызның җиңүчесе 14 бал иясе Миләүшә Имамова. Башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләк тапшыру мизгелләре. Шуңа күрә Руслан дус иң беренче бүләк кичтәсе янына чакырам сезне. Рәхим итегез. Ва, шарабыз менеп китте. Һәм ул безнең килеп төшәчәк икенче санга.
Алкышлар белән котлыйбыз сезне. Уенда катнашуыгыз белән. Рахмат сүзләремне әйтәсем килә. Әлбәттә, үземнең туганнарыма, үземнең семьяга, үземнең укытучыларыма, һәм дә инде үземнең коллегаларыма, Шаллы театры коллегаларыма зур сәлам! Фирдус, рәхим итегез янәшәмә. Сезгә дигән бүләкне дә без хәзер эзләп табарбыз. Шарыбыз менеп китте. Һәм инде ул безнең килеп төшә 9-нчы санга. Котлыйбыз сезне. Алкышлар сезгә. Минем шулай ук сәламнарымны әйтеп китәсе килә үземнең хәләл җифетем Зөлфиягә, әнием Минзелиягә һәм инде апам Сиринә һәм абыем Илсурга һәм барлык дусларыма, туганнарыма. Рәхмәт. Миләүшә ханым, чакырып алам сезне үз янәшәмә. Рәхим итегез. Уенның җиңүчесе буларак сезгә шарлар аттырып тормыйбыз. Менә шушы үз пешергечне кулларыгызга тапшырабыз. Көчле алкышлар астында җегетләр давай. Рәхим итегез. Супер уен сезгә тәкъдим ителә. Сездән җавап көтәм. Бу минем кулымдагы писнәкне кулдан ычкындырасы килми бит. Һавадагы тырна ераграк шул. Димәк, супер уеннан баш тартасыз менә инде. Шулай булып чыга инде. Ничек шулай булып чыга соң инде ул? Бүләк сезнең кулларда, без сезне җиңүгез белән котлыйбыз. Үземнең сәламемне Биектау районының Кыркачык авылында яшәүче кадерле әти-әниемә, Чаллы шәһәрендә яшәүче гаиләмә һәм санап тормыйм инде туганнарым, дусларымны, мин сезне барыгызны да яратам һәм бөтен Татарстан гына түгел, бөтен Рәсәй һәм бөтен ил буенча шушы тапшыруны караучы милләттәшләремә үземнең кайнар сәламнәремне җибәрәм. Хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм уенчылар. Башлаткыч уены бүгенгә тамам. Әшалларга әйтәсе килгән сүзебез шул. Тамашачыларыгыз күп булсын, залларыгыз тулып торсын, репертуарыгыз байып торсын, һәм сезнең белән зур-зур сәхнәләрдә күрешергә насыйп булсын, юлларыгыз имин булсын. Башлаткыч тапшыруында киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!